35 миллионнан артык ярдәм күрсәтелде. Шуның безнең мини фермалар шактый гына күләмдә 10 миллионга якын булды. Моның буенча һәм гаилә фермасы буенча безнең башлангыч фермер программасы буенча югары Яхшидан бер гаилә катнашты һәм Уразайдан агростартап буенча 3 миллион ярдәм алды. Шулай ук һәм крестьян фермер хуҗалыгы буларак теркәлү үтте. Моннан тыш инде безнең республика бюджетына 30 мең ярдәм алу буенча тоналар алынды һәм инде җирле бюджеттан 15 мең күләмендә бу безнең 2 ел күрсәтелде әлеге ярдәм һәм менә шушы ярдәмнәр тагын инде безнең кошларга ярдәм алынды. Тулай менә шулар барысы безнең 35 миллионнан артык сумманы тәшкил итә. Минем иң актив эшләгән җирлекләргә тукталып китәсем килә. Безнең Әтәс җирлеге 2 миллион 255 мең күләмендә, Токталашык җирлеге шулай 2 миллион 225 мең күләмендә, Күҗәкә җирлеге 2 миллион 55 мең күләмендә шәхси хуҗалыкларга ярдәм кайтартуны оештырган. Бу безнең иң зур суммадагы ярдәмне кайтарткан җирлекләр булып тора. Шулай ук Сәфәр җирлегендә безнең 1 миллион 200 мең, Аер җирлегендә 945 мең, Акку җирлегендә 890 мең һәм Кәскәй җирлеге шулай 890 мең һәм Түке җирлегендә 625 мең, Тотсуксуда 600 мең, 460 мең Бугады, Актанышбашта 200 мең, 400 Бугадыда 460 мең һәм калганнарында инде безнең шушы суммадан азрак күләмдә ярдәм. Минем әлеге төр ярдәм белән нәрсә әйтәсем килә. Менә монда инде безнең тагын 8 мини-ферма программасына катнашырга теләгән хуҗалыкларга ярдәм кайтып җитә алмады. Монда инде сәбәбе ел ахырында гына документлар тутырылды. Шуңа күрә минем инде теләге булган шу программада катнашырга теләк белдергән шәхси хуҗалык җитәкчеләренә һәм инде авыл башлыкларына беренче ярты елга кадәр менә бүгенге көннән башлап документлар тутыру эшен башлап җибәргә иде. Монда я булмаса шушы программада катнашыргамы юкмы дип билгеләнеп бетәлми шәхси хуҗалык җитәкчеләре дип инде гражданнар. Инде билгеләнеп беткәннән соң була, чөнки моның буенча бу үзенең республика буенча аның бюджеты билгеләнә һәм инде безнең районына катнашмый, бик актив катнашкан районнар бар. Шуңа күрә монда инде билгеләнүне алдан уйлап бетереп, соңатмыйча, яклап калмыйча әлеге программада катнашырга тәкъдим итәр идем. Һәм бөтенләй катнашмаган җирлекләрдә әллә инде икеләнү бар халык арасында. Барыбер бу программалар безнең республика буенча авыл җирлегендә яшәүчеләргә ярдәм елдан-ел аның суммасы да күбәя, формалары да яңартыла, җиңеләйтелә документлар тутыру максатында. Шуның өчен бу программаларны үзенең инде егәре булган һәм үзенең төп бюджетын шушы тармакта күргән гражданнарга мин активлашып шушы ярдәмне алырга тәкъдим итәр идем. Һәм безнең 392,980 сум күләмендә кошларга алынган. Моның буенча бер система булдырган менә Әтәс җирлеге, Күҗәкә җирлеге безнең Актанышта. Менә бу кошлар буенча шактый гына ярдәм алына. Булай карасаң, менә Актанышта 98 мең генә алынган ул. 38 шәхси хуҗалык катнашкан, Күҗәкәдә 8, Әтәстә 7, Аешта, Актанышбашта 11. Һәм инде калганнарда безнең бераз азрак хуҗалыклар катнашкан. Моның буенча инде барыбер мин тәкъдим итәр идем берничә шәхси хуҗалыкка берләшеп. Ул 30-ны ала инде, мәсәлән, Казны 50-не ала һәм аның үзенең таләпләре бар. Шуңа күрә бер урамдагы хуҗалыклар берләшеп алып та менә шушы сумманы инде аннары үзләре бүлеп тә файдалана ала. Мондай практикада бар. Менә шуңа күрә монда инде авыл башлыкларына да мин активрак эш алып барырга тәкъдим итәр идем. Чөнки ул барыбер дә мәсәлән Казга бит инде бер Казга 100 сум,
күләмендә 200 сумга козала икән, ул бермә-бер күләмдә күбрәк итеп кошларны алып, үзенең шәхси хуҗалыгында кертемен ныгыта ала дип әйтер идем. Моның буенча инде елдан-ел активлашып бара безнең. Һәм менә бу агростартап буенча безнең әйткәнемчә бер генә кеше катнашты. Илюс Илфатович тагын инде тукталып китә. Моның буенча да безнең кирәк белдерүчеләр күп, ләкин критерийларга туры килеп бетмәгәннәр күп. Моның буенча хәзер минем инде сүзне биреп китәсем килә. Илюс Илфатович.